шул кадәрдә балдан татлы була икән ул. Оныттырып дөнья мәшәкатен, йөрәкләрне әсир итә шул. Канатларын җәеп киң далада, очасы килә очасы, күтәрелеп шиксез галәмнәргә, бар дөньяны килә кочасы. Сөю хисе нигә шул кадәрдә ачыдан да ачы икән ул. Оныттырмый үткән мәхәббәтне, үзәкләргә үтә икән ул. Кыяларның очларына басып, очасы килә упкынга, югаласы килә дөньялардан, уралыплар тирән дулкынга. Нигә шул кадәрдә зур өметләр бирә икән ул. Инде сүнде үтте дигәндә дә, кабаттан да килә икән ул. Канатларын җәеп киң далада, очасы килә очасы, күтәрелеп шиксез галәмнәргә, бар дөньяны килә кочасы. Күтәрелеп шиксез галәмнәргә, бар дөньяны килә кочасы.